Assalamu alaikum, туганнар, дуслар. Менә бүген бакчага чыктым да, менә шушындый бер бик файдалы үләнне күреп алдым. Әле күзгә чагылды. Дөресен әйткәндә инде аны теге алабуталарны утаганда да моны утамыйча калдырдык. Һәм уйладым да, мин әйтәм, уртаклашыйм әле булган мәгълүмат белән. Кыскача әйткәндә, бер ara шулай үләннәр дөньясын өйрәндем инде мин. Үләннәрнең кешенең сәламәтлегенә никадәр файдалы булуы хакында. Сәбәпләр дә булды инде, авыру сырхаулар. Әнинең гел башы авырта иде, аннан соң үземнең балаларны дәвалар өчен. В общем, шулай бер ara өйрәндем инде. Интернет челләреннән лекцияларны тыңлап, китаплар алып. Һәм беләсезме ничек? Менә бу әрекмән яфрагы, әрекмән яфрагы иң файдалы үләннәрнең берсе. Үләннәрнең султаны дип әйтәләр. Үлән дөньясын, үләннәрнең тәэсирен, файдасын өйрәнгән кешеләр. Һәм менә мин белгән генә 2 кеше бар. Онкологиядан дәваландылар шушы үләннең яфракларын, язгы яфракларын эчеп һәм тамырларын эчеп. Онкология шишләре һәм гомумән тәндә булган бөтен кисталарны, шишләрне Аллаһның рәхмәте белән менә шушы үлән юк итә. Дәваларга ярдәм итә дип әйтик инде. Менә мин Казан шәһәрендә 2 кешене беләм. Берсенең быйырларында киста бар иде, 2 быйырында да. Һәм Аллаһның рәхмәте белән шушы әнинең әрекмәннең яфракларын җыеп, шуның согын сыгып, морозильникта катырып куеп, 6 ай дәвамында һәр көнне 1 стакан суга 2-3 тамчыны тамызып, шуны эчте бу кеше һәм Аллаһның рәхмәте белән медицина дәвалый алмый торган шушы ширдән, ягъни быйырларындагы булган кисталарыннан кытылды. Бу теге ниндидер әкияттә, хикәядә түгел, чынбарлыкта булган хәл. Һәм шушы ханымның подружкасының шулай ук күкрәгендә шиш тапканнар иде. 3нче стадия микән инде хәзер ныклап әйтә алмыйм. Менә ул да шушы тәртиптә дәваланды һәм Аллаһка шөкер, табибларның ярдәменә мөрәҗәгать итмичә инде, ягъни операциялар ясамыйча, химиялар ясамыйча шушы әрекмән яфрагының тамырын, яфракларыннан ясаган сок белән дәваландылар. Шуңа күрә киңәш итәм, җәмәгать, бу чыннан да минем үземнең кызым белә дә аллопеция дигән бер авыру белән, авыру дип әйтеп була микән инде аны, чәч кыелудан да Аллаһка шөкер менә кызым да дәваланды һәм шифасын да күрдек. Шуңа күрә җәмәгать, хәзер язгы вакытта, язгы көннәрдә тамырларның, үләннәрнең тамырлары бик көчле һәм яңа гына чыккан яфраклары бик көчле була. Киңәш итәм, бу вакытны кулдан ычкындырмаска, бу мөмкинчелекне кулдан ычкындырмаска һәм гомумән теге бер нинди ширегез булмаса да, менә шушы әрекмән яфрагының тамырларын һәм яфракларын яз көне һәм көз көне җыеп калсагыз инде, әлбәттә, бер айлап пешерергә киңәш итәм. Алла бирсә, иншалла, рак авырулары һәм төрле тәндәге кисталарны шулай иттереп Аллаһның рәхмәте белән юк итәрсез. Һәм гомумән шир килгәч кенә түгел, шир килгәнчә дә шир килмәү өчен кеше тырышлык итәргә тиеш. Без бит инде бәндәләр шулай, теге ширләп киткәч кенә ахвах килеп дәвалана башлыйбыз. Ләкин кайсы вакытны ширләп киткәч дәвалану файда бирмәскә мөмкин. Шуңа күрә акыллы кешеләр ширләгәнчә дәваланалар. Йоклап йөргән кешеләр ширләп киткәч дәваланалар. Шуңа күрә йоклап йөрмәскә иде. Менә шушы үләннең файдасы бик зур, җәмәгать. Йөрәктән башка бөтен авыруларны дәвалый дип әйтәләр үләнчеләр һәм бу чыннан да шулай ул. Хак сүз. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз, авырмагыз. Барыгызга да, барыбызга да сәламәтлек теләп калам. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.